Assalamu alaikum. Саламатсыз ба, сәлемсіз? Бүгін әлі WhatsApp-тамы қарасам келген анда иғлан еткенлер мәшит, ауылдағы мәшитке ярдәм керек, ишігін түзәтергә түшәмін енді түбәсін, яғни тағы нәрсәдір тәрәзәләр дип мен әйтәм. Бәлки теге пластик инде үзгәрә башлагандыр тәрәзәләрендә, ишеге дә нәрсә булган. Без булганның кадерен белмибез. Мәсәлән, әле Нида хатта 60% торган татар, Леневка дигән авылда зур гына авыл иде. Шул безнең төстүбә, ягъни урысча Солилецкий район, анда без шул анда хатта мәчете агачтан булган. Безнең бабабыз, нинең атасы хатта ишан булган, шунда соңыдан ул мәчетне 30-нчы елдан башлап мәктәпкә биргәннәр, мәктәптә әле пич ягучы утынын якканда ихтибарсыз калдырган мәчет янып киткән, агач мәчете. Аны аңламадым инде, ничек ул менә. Әгәр дә ул көндез булса, мәктәп көндез бит ягалар. Шундай сөйлиләр инде шундай. Күрше авылларда хатта әнә казачий сословие бар бит, казачиялар. Аларның мәсәлән күрше таштан салган бала чакта мәчет түгел ул, ни ширкә, чөнки алар православ халкында. Элек шул казак торган Буранбай дигән шуның җирендә урнашкан авыл, шул аларның элек таштан салган ширкәү булган. Без әле мәктәптә укыган чакта кустовая нәрсә булды әле, конкурсмы, нәрсәме инде шул, песниме, нәрсәме дип атадылар, кустовой дип, шул ничә авыллар шунда җыйналып, без өлкән сыйныфларның кешеләре мәктәптән килеп җырладык. Патриотик шул теге җырлар, шигырьләр сөйләдек хатта шунда. Инде анда казак күп булса да, мин аны мәчетләрен күрмәдем инде, кызганычка каршы. Бәлки юктыр. Забильный дигән анда 20 чакрым бездән төньякка. Анда казак күп булса да, казак халкы казачий түгел, казак халкы. Бездә татарда казакны казак диләр, теге сословие казачий диләр. Шуңа кара. Алар бераз шул казачилар, бер күп анда казак. Анда бардыр бәлки. Алар муллалар безнең авылга килеп намазлар уздырып китә кайсы вакытта, йомга намазын хатта. Нигә әйтәм мин шуларның һәммәсен? Инде төстүбәне алыгыз, анда 1897 елнымы хисапка алганнар, теге перепись, ягъни. Анда да 10 мең кеше арасында 23,5% татар булган. Бик байтак дип саналган. Таш мәчете бар анда хатта бер. Ул Красноармейский урамында аны берсе йорт итеп куйган. Анда революциядан тартып алып, аны соңыдан шул 29-30 елларда бәлки тартып алганнарда радиокомитет, редакция, нәрсә радиокомитет дип шунда урнаштырганнар. Бер зур мәчетне хатта Ташкент районында, аннардан инде мен видео интернетка куйдым, аны хатта кирпич белән урап алганнарда, 2 катлы йорт төзгәннәр, шунда ясаганнар. Шулай сакланган инде ул бинасы. Тагы берсе Дасав вакытында тартып алган, инде сөйләдем инде сәбәбе ничек ул. Сәбәбе дә инде ничек уздырганнар шул эшне тартып алу. Анда районда шул карамастан бер шундый таш мәчет юк безнең авылныкы кебек. Чөнки шул карап торсагыз, ул хатта әле Пермь булган шәһәре бар инде, ул вакытта революция кадәр. Пермь губерниясе, әмма монда Екатеринбург, Пермь губерниясына кергән бер шәһәр булып, котырып үскән.
хатта Пермьні былай хәзер инде искә алмыйлар алай, а Екатеринбург шәһәре ул инде Уралның баш каласы дип саныйлар хатта. Бик зур шәһәр дип. Анда хатта ширкәүләр дә төзгәннәр бик күп вакытында. Шуның кебек әйтәсем килә менә Төстүбә ул инде бер уйласаң Илецкая защита дип атаганнар. Анда мусулман да күп булган, мәчетләр дә аз дигәндә 3 мәчет төзгәннәр хатта, әмма андый игътибар итмәгәннәр. Безнең менә авылда мәсәлән ничә районда юктыр әле шундый мәчет. Таштан салган 100 кеше өчен вакытында инде шул Төстүбәне алыгыз мәсәлән, ул инде 1754 елдан башлапмы шул, әллә 73 елдан башлапмы, 73 бәлки елда, шул вакытта бәлки ниткәндер ул. 74 әллә 54 кызганычка каршы хәзер искә аламыйм иде. 270 ел узды яңа гына. 270 ел бәйрәм итеп уздырдылар алар. Анда да шундый хатта татар күп булса да, мусулман күп булса да, андый мәчет төзмәгәннәр. Теге Хусайновлар бер туганнар, Ахмәтбай, Махмудбай, Ганибай мәсәлән. Безнең авылда, менә безнең авылга киләсе ничә елдан соң инде хәр әйтәсем килә. Ул 20 тактигында 20 монда мәсәлән 30 елны 30 елны Алла бирсә 150 ел була. 150 ел була нарга. Тегендә 270, монда 150 булачак бәлки. Шуңа күрә ул хатта 25 елны 145 ел тулырга тиеш. Авылга һәм мәчеткә. Мәчеткә юк, мәчет инде 1903 елда төзелгән. Әйтәсем килә шуны. Күрдеңме нинди, күрдегезме нинди әһәмиятле, нинди инде санлы түгел инде, нинди кадерле, нинди кыйммәтле дип санаганнар ул җирне. Чөнки 1880 елны авылда төзелә башлаганнар йортлар. 40 ел дәврендә бик күп йортлар төзгәннәр. Кирпичтән хатта мәктәп төзгәннәр, мәдрәсә. Шунасың анда 2 биналы йортта шифахана шул төзгәннәр. Хатта күп нәрсә булган. Агачтан салган йортлар сәүдәгәрләрен хатта 40 ел арасында. Соңда мен аны шутлап караган идем. Шул мәсәлән алсак инде 40 ел дип 20 ел дип саныйм мәсәлән. 21 елны биткән ул теге ачлык башлангач. Шуннан алыгыз да мәсәлән 20 елдан 1920 елдан 40 ел алыгыз. 1960 була. Шул 40 ел арасында бер нәрсә төзелмәгән хатта. Хрущев чорында тик бераз йортлар төзи башлаганнар. Урамлар, яңа урамлар инде ачылып киткән ничектер, төзелеп киткән хатта йортлар анда. Анрак кадәр бер нәрсә булмаган. Хатта шул булганны җимереп торганнар, әле 7 чакрым бездән авылдан 56 елга кадәр Буранный район шул булган, безнең авыл кергән үзәге дип саналган. Шунда 2 катлы хатта шифахананы, агач шифахананы сүтеп, шунда апарып җыйганнар. Хөкүмәт инде мактанган булалар, советская власть дип. Советская власть шундай хәерче булган, инде шул авылдан да шуны тунагачын. Анда Буранный лесхозы районы биткәч, хатта район үзәге биткәч, анда хатта Төстүбә, ягъни Солилецк, анда да илар шул Буранныйдан лесхозның агачтан салган йортларын алып киткәннәр, биналарын Төстүбәгә. Шунда җитмәгән тора торган урын. Безгә гел менә шул теге революциядан соң ничек тормыш, рәхәтләнеп яшәгәннәр. 40 ел арасында ничек үзгәрешләр, нинди хатта урыс инде православ халыгында агачтан салган ширкәүн 7 елны кыңгырау эләктергәннәр дә. Шунда инде Покров көненә, шунда Покрау көненә кыңгырау тавышы килгән. Шуңа күрә әти мәрхүм әйтте, атасы әйткәннәргә безнең бабай. Шуңа күрә Покровка дип атап киткәннәр дип. Әле берсе ялгыш, бездә авылдагы бер кеше имеш
ул ди Покров көннә имеш килеп урнашканнар. Мен әйтәм, монда логика һич тә юк, чөнки алар нигә көз көнне килә? Көз көнне алар йомранның әллә шул теге нәрсәсе тишегенә йомранның нәрсә дип атыйлар инде. Суслиный нора урысча әйтмешләр. Шунда барып урнашалар инде алар. Алар Покров инде октябрьнең уртасында салкында. Кайда яшиләр алар? Алар шул элек килгәннәр, яз көнне алар, минемчә. Яз көнне килгәннәр дә, шуңа күрә инде алар ширкәү төзгәннәр, теге саудагәрләр күп булгач, инде бик хатта сөйләгән идем, миңа әйттеләр, Каспий диңгездән хатта карваннар килгән, хатта дөяләр белән сауда иткәннәр, чөнки Казак җире белән сауда итәләр, анда мал бик күп, монда төрле товарлар күп. Алыштырып, Оренбурда да миновой базар дип атаганнар булган, монда да шундый бәлки миновой булгандыр. Хатта пишән дә алып килгәннәр, нәрсә генә сатмаганнар, хатта төрле нәрсәләрне, төрен сатканнар. Менә шундый мәчет төзгәннәр Хусайновлар безнең авылда. Алар Рәсәй күләмендә мин ишеттем, укыдым, әллә 40мы, әллә 50мы мәсәлән, әллә 100мы, кем белән ни хәтләләр. Шул төзгәннәр, күбесеннән җимермәгәннәр, калганнар шулай төрле ни кулланып. Бездә хатта ул мәчетнең бинасын вакытында тотып алганнар. Нигә? Инде башта пионер лагерь дип әйткәннәр. Пионер лагерьга инде пионерларны кертеп, шунда пионер лагерь оештырганнар. Минем әтинең сеңлесе мәрхүм Селидри хатта пионерка булдым шунда ди. Шуннан соң инде хатта анда мәктәптә, шул теге мәдрәсәдә, бинасында бездә бер мизгел укып калдык хәзрәк. Инде соңдан мин инде өлкән сыйныфларда укыган чакта абыем анда сәүдә оешмасын җитәкче булган чакта кергән идек. Шунда күземә төште. Анда товарлар ята һәм аракы, теге ящик аракы хатта. Шул күземә төште инде. Күзгә ташланды дисә була инде. Соңдан инде аны кире кайтарып, шунда ремонт ясап, төзәтеп алып кайттылар үзләренә, мәчет төзеп, анда хатта православ халкы да ярдәм итте төзәтергә. Шулай авылыбызда. Шу әйтәс килә. Булганмы кеше кадерен белми. Бездә күпме шунда православ халкы тырыша, вакытында теге алар шул ширкәве үзләре җимереп ташлаган, агач ширкәве хатта клуб булганны, ул 71 елны мәдәният сарайын төзгәннәр. Шуңа күрә алар бинаны, шул элекке ширкәү бинасы, шул нишләргә белмичә ватып ташлап, агачларны алып, кулланып аны. Соңдан инде ничә ел узгач, совхозлар беткәч, хатта мин бер абыем әйтәдер, мин аларга совхоз директоры булдым дим, нәрсәме тәкъдим иттем, менә шушы балалар бакчасын алыгыз, бинасын ширкәү итеп куярсыз дип. Алар бик кызыксынмадылар ди. Соңдан ди хатта инде анда бер элек 60 елларда төзгәннәр бина, докторлар инде нәрсә хастахана да түгел, фельдшерско-акушерский пункт инде. Хастахана чөнки поликлиника. Шунда имеш иткәннәр. Шунда урнашканнар алар ни. Соңдан инде контора, башта контора булган. Соңдан шул теге фельдшерско-акушерский пункт. Инде соңдан кешеләр торганда шул бина, директор да хатта совхозын бер вакытта торган иде. Мин студент чагымда барган иманнарга бер эш белән. Вот шунда аны шул бинаны абыем аларга аны әйтмәгән иде. Алар үзләре кызыксынып биргән. Әмма анда бер кеше килеп шунда урнашкан бинага. Алар инде татар ягыннан теге азан яңгырап торгач инде кызыксынып бераз көннәшепме шул гел ни инде. Вакытында әйтәс килә булган ни инде башта мусулманнар зиратта кичкенә генә йорт төзгәннәр шунда. Шул теге эш итәргә инде мәйетләрне, нитәргә Коръән укырган, нәрсәме шунда, нәрсә инде нәрсә. Нинди сәбәп инде шунда. Урыслар
Бізде ярдәм иттік деген булалар. Хатта мен әйтәм, ну яри хактыр бәлки сүз. Шулайдыр. Асығынан үзләрдә шундый бина төзи башлагач, карамастан татармы, кемме, мусулманмы, үзенекеме, бүтән йортларын әйләнеп, хатта минем мәрхүм абыем да шунда биреп җибәрде. Ул вакытта һәркайсы я 100 сум бирә, ул 500 сум биреп, мин дә 100 сум биреп җибәрдем. Ул әйтәсем килә хатта кайчан булды? Ул булды, мәсәлән, әле Одессадагы бер шундый вакыйга булган, әле профсоюзлар йортында. Шул вакытта, хатта шул көннәрдә исемдә мин аны. Шундый хәл булды. Алар шулай хатта хәзердә көнләшеп тора, аларның ширкәүләре юк. Безнең бар. Булганны кеше кадерен беләме менә? Анда санда очрашалар инде, шунда җыйналалар. Йомгак көнне берничә кеше килә, вакытында әле теге хатын-кызлар йөргән, аларга әйткәннәр имеш, килергә ярамый дигәннәр, нәрсәме? Шуңа күрә йомга намазына хатыннар йөрми башлаган. Анда элек алар ичмасам бернәрсә җитештереп, шәйләр эчертеп, йомга көнне шунда мусулманнар җыйналып, шунасын күңелле генә утырып, өстәл янында сөйләшеп, Коран укып, башта намаз укып, шулай Коран укып, шуларсын шәйләр эчеп, тукланып, ризыклар белән шулай күңелләшеп утыралар. Инде хәзер барсаң, анда бер 3-4 кеше, ир кеше, 3-4 кеше инде бик алай түгел инде, кызганычка каршы. Шулай. Анда хатта хатын-кызга да айрым бүлмәсе бар. Анда таштан салган манарасы да яртысы сакланган. Аны вакытында безнең авылда әти сөйләгән иде, бер фрол дигән урыс хатта шуны җимереп ташлаган ди, яртысын ди. Аны ди соңыннан ул картайганда өлкәнәйгәч ширләп ди, хатта хәрәкәтсезләнмичә, хәрәкәт итәлми хатта шунда ятты ди, өендә ди. Ширкәүләрнең кыңгырау эләтергән шундый түбәсен ди, яңадан ачып япты ди, безнең бабай ди, Исрафил ди, хатта шунда эшләде ди. Шулай булган ул хатта. Менә шул сакланып калды тик безнең мәчетебез. Ул безнең авылыбызның горурлыгы, авылы гына түгел, әле хатта безнең район, өлкә, Оренбур өлкәсе дә әйтсәң була, өлкәнең горурлыгы хатта ул. Кайда сез күрсәтегез, кай җирдә, мәсәлән, кай җирдә хәзер әле менә бар шундый. Кайда бар менә? Оренбур өлкәсендә анда тик Оренбурдан бер 18 чакрым Нежинка дигән бар. Нежинка авылы, шунда элек Нежина дигән станицамы әле нәрсә булган, Украинада шуннан килгән халлар, казачылар, шулар бер вакыт торганнар, шуңа Нежинка дип атаганнар. Бер өлеш анда мусулманнар торганнар, татарлар хатта шулар. Анда шул 1,5 кат дисә була, 2 катлы инде бер уйласаң, 1,5 дисә дә була. Катлы шундый таштан салган мәчет. Ул инде төзәтеп, эшитеп, аны хәзер шунда намазларга йөриләр хатта. Тагы ишеттем, хатта шыңгырлау дигән Казакстанда, мәсәлән, Көнбатыш Казакстан өлкәсенең бар бер район үзәге Шыңгырлау дигән, шунда да шундый бар ди, таш мәчетте шундый хатта. Менә әйтәсем килә, күрдегезме, нинди сирәк очрый торган шундый бик үзенә калса бер ислам диненең, безнең Рәсәй ислам диненең җәүһәре инде шул таштан салган мәчет. Безнең кызганычка каршы халык аны аңламый, нинди зур бәхет ул безнең авылда мәчет булганга. Әле кайсылары яңадан төзеп, яңадан аны иткән булалар. Авыл бәрбер инде борынгы, минчә борынгыдан килгән таш мәчет, ул бит безнең бабаларыбызның хатта рухы калган, янда эзләре калган. Анда шул тәрәзәдән карап базарны күреп торганнар алар хатта. Ул безнең тарих белән бәйләнештә инде аерым аны хакында сөйләргә була. Инде менә мин бәлки сезгә бераз инде артык бу вакытны алдым дип борчылып, мин шуңа күрә тамамларга инде мә кирәк бәлки. Ул мәчет турында кызыксынсагыз, тагы сөйләшербез. Чөнки ул булай гына мәчет кенә түгел, ул безнең нәсел буыннар арасында ничектер ölümтә, тарихи ölümтә булып тора. Ул безнең инде шатландыра торган шундый бер йорт инде.
Инде авылыбыз бітіп бара, қызғанышқа қаршы. Анда революция қадар бір 200 йорттан артық болғандар, не йортлар болған, татарларныкы, қазақтарын улақта революцияға қадар кіртмәгәннәр инде. Меніңше, татарлар тұрған, саудагерлер, түрлі ішшілер. Әйе, урыслар да инде майданның екінші яғын алсағыз, бұл екінші тарafында анда мәсәлән ширкау һәм анда аларның йортлары болған. Хәзер сақланып қара, қайсылары шулна қалған. Әйе, шунасы инде Брежнев чорында мен есімді 150 ми йортмы, хатта шунасы 100 қалды. Шунасы инде әкірін бітә, бекірәк та 90 елларда азайып кетті. Хатта 15 ми, 20 ми йорт не барса қалды қызғанышқа қаршы. Шуланы мен аны хақында яздым, хатта яңа кешегін әлі социаль шілттерінде жазып қойған ем. Шул тігі анда қысқағына шорт видео, шунаға мен үстәп жібердім. Шул хәл түрлі социаль шілттерлерінде тараттым шул мәғлумәтіні. Сізге әміне қазір сіздің білән де үләштім енді. Иқтибар үшін рахмет, исән сау тұрғыз. Хаммасы оңышлы болсын.